Хайырлы көн Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 25 апрель дүшәмбе. Мин Әзәхмәҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга матур атна башы күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда алдагы минутта кыскача булыр. Бүген халыкара кыз балалары көне. Көннең максаты яшүсмер кызларның проблемаларына карата игътибарны арттыру, социализациядә булышлык күрсәтү. Шулай да беренче чиратта кыз балалары көне ул җылылык, матурлык, мәхәббәт көне. Мен 1953 елның 25 апрелендә галимнәр Джеймс Уотсон белән Фрэнсис Крик ДНК молекуласы төзелешенә багышланган фәнни хезмәтләрен бастыралар. Шуңа да бүгенге көнне күп кенә илләрдә ДНК көне буларак билгеләп үтәләр. Бүген малярия авыруына каршы көрәш көне. Малярия инфекцион авырулар төркеменә керә торган сырхау, кешегә чирки тешләү белән ягыша. Халыкара сәламәтлек саклау оешмасы белдерүенчә, елына 240 миллион кеше малярия белән авырый, шуларның ярты миллионы вафат була. Тапшырубызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Даруларны дөрес сакламау аларның сыйфатын гына үзгәртми, сәламәтлеккә зыян китерергә мөмкин. Медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин бүген үй шартларында даруларны дөрес саклау тәртибе турында сөйләр, үзенең киңәшләрен бирер. Элекке галимнәр ничек дип әйткәннәр, дару ул бер яктан дару булала, икенче яктан агу булала. Шулай бит? Шуның өчен даруны дөрес сакларга кирәк, аны дөрес сакласаң гына ул зыянсыз, зарарсыз була. Беренчедән даруларны үй хайваннары һәм балалар ала алмый торган урында сакларга кирәк. Шул ук вакытта без даруларны саклый торган урын ул бик еракта булырга тиеш түгел. Әгәр дә авырып киткәнсең икән, сиңа аны алырга җиңел булсын. Икенчедән даруларны инструкциясе белән бергә сакларга кирәк. Даруларны аерым, инструкциядән аерым сакларга ярамый. Шулай ук даруны коробкасыннан, банкасыннан алып, башка җирдә саклау да дөрес түгел. Бу блистерда сатыла торган, чыгарыла торган даруларга да карый. Даруларның блистерын кисеп, аерым сакларга ярамый. Мәсәлән, без аның туу исемен түгел, исемен бер кисәген генә күрәбез икән, без даруны дөрес нәрсә икән аңламаска мөмкин. Мәсәлән, цетамол дип язылган икән, бу парацетамолдыр инде дип ишеп куярга мөмкин бит инде бит. Һәм бу дөрес дару булмаска мөмкин. Холодильникта, суыткычта саклый торган даруларны бузлаткычтан ераграк сакларга кирәк. Әгәр дә без бузлаткычка якын саклыйбыз икән, алар катып китәргә мөмкин. Алар катса, аның сыйфаты начарлана. Иң әйбәте даруларны яшелчә саклый торган, суыткычның яшелчә саклый торган өлешендә сакларга кирәк. Менә аста тартып чыгара торган ящиклар бар ишәле. Менә шул урынны, аның суыткычның шул урынны дарулар саклау өчен иң кулай. Градусник саклау турында да бер сүз әйтергә кирәк. Әлбәттә, температураны иң дөрес итеп үлчи торган инструмент ул тере көмеш белән ясалган иске градусниклар. Ләкин шунысын аңларга кирәк, алар зарарлы булалар, зыянлы булалар. Экология өчен дә зыянлы булалар, шуның өчен аларны кагазга төреп, аерым урында сакларга кирәк, алар ватылмасын өчен. Әгәр градусник ватыла икән, бу җитди ситуация. Беренчедән кулыңа перчатка киеп, бу түгелгән тере көмешне тулысынча җыярга кирәк. Пластир белән ябыштырып җыйсагыз була. Бүлмәне әйбәтләп җилләтү тиеш, шуннан соң тере көмешнең парлары чыгып китсен өчен. Һәм шунысы бик мөһим, ватылган градусникны, менә бу җыелган тере көмешне канализациягә дә, чүп савытына да салырга ярамый. Бу экология өчен бик зыянлы. Менә бу тере көмешне, бу түгелгән тере көмешне җыя торган аерым службалар бар. Мин белгәнчә, моны МЧС ясый һәм экология министрлыгы да шулай ук менә бу тере көмешне җыя торган контейнерларны берничә ел элек ачып җибәргән ди, мин белгәнчә. Бу бик мөһим сорау. Шулай ук срогы чыккан даруларны сакларга ярамый. Әгәр дә даруның срогы чыккан икән, аны шул көнне, менә сез срогы чыкканны күргән көнне утилизация ясарга кирәк. Даруларны шулай ук канализациягә салырга ярамый, унитазга, раковина салырга ярамый. Дөрес итеп даруларны булай итү тиеш. Срогы чыккан даруларны утилизация булай ясала. Шул даруны алабыз да, аны порошок рәвешенә тиеп, бер кагазга төреп, чүп савытына салып куябыз. Канализациягә салырга ярамый.
Без туры эфирда эшлибез. Барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Илебезнең иң мөһим бәйрәме 9 май бөек җиңү көненә санаулы вакыт калып бара. Дәһшәт ялкыны белән сугарылган бөек ватан сугышы җырлары, патриот һәм шаян рухлы, лирик һәм назлы, алар барысы да иң канлы сугышның үлемсез каһарманнары, телсез шаһитлар. Җыр белән утларга кергәннәр, сирәк тынлык минутларында ерактагы якыннарын сагынып моңланганнар. Кырыс сугыш елларында туган һәр җырның үз тарихы бар. Бүген дә ул җырлар яңгырыйлар, бәйрәм алды көннәрендә бигрәк тә. Казан филармониясе солисты Рөстәм Насыбуллин бөек җиңү көненә багышлап махсус концерт программасы әзерли. Бүген Рөстәм студиябызның кунагы. Хәерле көн, Рөстәм, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Булачак концерт бу сезнең өчен беренче зур сольный концерт дип әйтергә кирәк. Һәм ни өчен сез менә бу үзегезнең беренче шундый зур тамашагызга каһарман җырларны сайларга булдыгыз? Чөнки уйладым да инде. Менә 9 май бәйрәме, җиңү бәйрәме ул илебезнең иң зур бәйрәмнәренең берсе. Һәм минем тавышым инде шушындый каһарман җырларына туры килә күбрәк. Ул җырлар минем репертуарымда баетылган. Шуңа күрә инде без шушындый концерт ясарга дип үзебезнең җитәкчеләребез белән киңәшләшеп шушындый фикергә килдек. Шунда әйтергә кирәк, сезнең инде репертуарыгыз күптән тупланган менә бу каһарман җырлар белән, сугыш җырына багышланган, җиңү вакыйгасына багышланган. Әйе, андый җырларым, патриотик рухтагы җырларым бик күп минем. Ә менә репертуарга, концерт программасына нинди җырлар күбрәк кергән? Заманча җырлармы, заман композиторлары иҗат иткәнме, яисә инде элек яңгыраган җырлармы? Монда барысы да бар. Рус телендә дә булачак җырлар, шулай татар телендә, итальянский җырлар да булачак. Барысы да булачак. Җыелган, тезелеп, матур итеп. Рөстәм, ә менә сез ничек уйлыйсыз, бүгенге заман композиторлары теләп язалармы, теләп иҗат итәләрме менә шушы патриотик җырларны? Әлбәттә, теләп, төрле, менә, мәсәлән, әле күптән түгел генә Җәлилчеләр көне булды. Рифгат Әүленең «Ышаныч» дигән җырын җырладым. Ул шулай ук көчле иттереп язылган, Җәлил дип, менә һәйкәл, Җәлилнең һәйкәле күз алдына килә, шундый рухтагы җыр инде ул. Әлбәттә, язучылар бар. Без дип әйттегез, димәк бит инде бу концерт куе бу күмәк эш, шулай бит, кемнәр катнашалар? Сезнең иҗатташ дусларыгызны чакырасызмы? Һәм инде куючы режиссер, безнең таныган режиссербыз Халиса Халимовна Исмәгыйлова. Шул турында әйтеп китегез. Концертта инде зур масштаблы була, хор булачак ала берсе, Мәдәният сәнгать институтының хоры. Шулай ук безнең Казан нуры, халык уен коралларыннан торган оркестр һәм Казан бию ансамбле. Биюләр белән шушылай иттереп бөтенебез бергәлектә, Алла бирсә. Тагын үзем белән дуэт җырлаячак Гөлшат Имамиева, Татарстанның атказанган артисты, һәм Алина Шарипҗанова. Булар барысы да Казан филармониясендә хезмәт итүчеләр. Әйе, әлбәттә. Каһарман җырларының шунысында әйтергә кирәк, тәрбияви әһәмияте дә зур, минем фикеремчә. Ә сез ничек уйлыйсыз? Менә бит инде элегрәк караганда теге совет җырларын гел шушындый җырлар яңгырый, радиоларда да шушы җырлар яңгыраган. Бүгенге көндә хәзер бит инде әзрәк яшьләр стиле, биюгә генә кайтып кала торган җырлар. Шуңа күрә инде яшьләрне барыбер ничек тә тәрбияләргә кирәк. 9 май ул барыбер онытылмый торган бәйрәм, жыл сайын була торган бәйрәм. Бу җырлар жылга бер булса да яңгырарга тиешләр. Залда кемне күрергә телисез? Сезнең тамашачы менә кем киләчәк? Залда инде тамашачы өлкән буын, апалар, әбиләр, бабайлар булыр дип өметләнәм инде. Жылдан-жыл безнең ветераннарыбыз кимиләр инде, но шулай да безнең тыл ветераннары бар әле, Алла бирсә, алар инде менә килерләр дип уйлыйм инде концертка. Һәм инде гастрольдә күрсәтеләчәкме менә бу сольный программагыз? Быел Алла бирсә, менә шушы концертны инде төшерүдә булыр дип көтеп торабыз. Киләсе елларга Алла бирсә, инде без район җирләренә, шәһәрләргә чыгарга уйлап торабыз. Каһарман җырлар, тавышым килә дип әйттегез, туры килә дип әйттегез. Тагын кайсы темага җырларны бик тә яратып башкарасыз? Үзебезнең композиторларыбыз, татар классиклары, Сәлих Сәйдәшев, Рөстәм Яхин, Мансур Музафар. Шушы классик җырлар минем репертуарымда бик күп. Бүгенге көндә мин аларны яңартып җырлыйм. Шулай ук эстрада җырлары да бар инде. Төрле телләрдә җырлар да бар. Барысына җырлыйбыз инде. Ә менә үзегез кайсы тамашачыны хуп күрәсез? Менә минем тамашачым дип әйткәндә, кем ул сезнең
Шәхси менә сезнең тамашачыгыз кем? Тамашачым аның арасында төрле кешеләр бар инде. Шулай ук яшьләр дә безгә яратып тыңлаучылар бар. Ул яшьтәге апалар, ул яшьтәге абыйлар да яратып тыңлаучылар бар. Совет чорында туган кешеләр күбрәктер дип уйлыйм мин. Ага, аңлашыла. Сез Рөстәм күп балалы әти, Әйе. 3 балагыз бар сезнең. Менә бу аларга менә бу тыныч тормышның әһәмиятен аңлатасызмы, әллә иртәрәк дип уйлыйсызмы? Өйдә репетициялар ясаганда минем кызым да, ике улым да шушы каһарман җырларын ничектер ярата башладылар, чөнки өйдә гел шул яңгыраганга күрә микән инде. Мин репетициялар ясыйм. Менә әле Катюша дигән җырны минем кызым белән дуэтта җырлыйбыз. Сәхнәдә, программада булачак име? Сәхнәдә быел булуын булмас, өйдә җырлыйбыз инде. Киләсе концертларга китәсез димәк. Әйе, керттербез дип торабыз. Матур тавышыгыз шул хәтлек. Менә бу матур тавышыгыз өстендә кем эшләде? Кем сезнең остазыгыз, укытучыгыз? Мин инде баштан Нурлат шәһәрендә укыдым, балалар мәктәбендә. Шуннан соң инде Казанга килдем, музыка көллиятенә укырга. Монда Хәбибуллин Ринат Сагитович дигән укытучыда укыдым. Роза Ирикова дигән укытучымда укыдым Нурлатта. Һәм консерваторияны тәмамладым инде Эдуард Моисеевич Туманский классында. Шушы остазларым биргәндер инде үзләренең уку дәверендә өйрәнеп килгән шушындый менә тавышым да инде үзгәрмичә шушылай остарганмындыр инде дип уйлыйм. Әйе, нәкъ шулай. Алар сезнең уңышларыгызга сөенә торганнардыр инде. Аларны менә концертларга чакырасызмы? Әйе, әлбәттә чакырам. Шушы көннәрдә менә инде үземнең концертыма чакыру билетларын кертеп өләшеп йөрүсе көннәрем бар әле. Бүгенге көнгә килгәндә менә бу эстрадада күбрәк менә тамашачы нинди җырларны үз итә икән? Тамашачының төрлесе бар. Кемгәдер, мәсәлән, эстрада инде кем сикереп бии торган җырлар ошый, кемгә ничек, кемгә озын көйләр ошый. Шуңа халык артыннан бару Ияргә кирәкме дисез? Ияргә кирәк дип мин бик дөрес уйламыйм да алай. Артист кеше инде ул үз артыннан ияртергә тиеш, тәрбияви яктан. Минем үземнең юлым бар, мин шул юлдан атлыйм, шул үземә хуш килгән җырларны җырлыйм. Һәм инде тамашачыларга Рөстәм әйтеп китергә кирәктер, концерт кайчан була, вакыты һәм чакырып калырга әлбәттә. Әйе, минем концертым Алла бирсә 5 май көнне Шулпан мәдәният үзәгендә үтәчәк. Барлык шушы каһарман җырларны тыңлаучы тамашачыларны үземнең концертка чакырып калам. Рәхим итегез. Сезнең репертуарда минем белүемчә Зинур Нурмөхәммәтова башкаруындагы Бөркет турында баллада дигән җыр да бар. Әлегә аның клибы юк. Әйе, Сара Садыкова көенә язылган. Әйе, Илдар Юзеевна. Ләкин менә безнең телевидение фондында ул җыр саклана Зинур Нурмөхәммәтова башкаруында. Әле менә алдагы көннәрдә бәлки клиплар төшереп, матур видеолар ясап, безгә дә тәкъдим итерсез. Без аны бик рәхәтләнеп тамашачыларга тәкъдим итәбез. Бүген инде без шушы телевидение фондында сакланган Зинур Нурмөхәммәтова башкаруындагы җырны тамашачыларыбызга күрсәтеп китәсебез килә. Һәм сезгә зур рәхмәтебезне әйтеп саубуллашабыз. Бүгенге көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт бик зур. Мин Әзәхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Алда әле сезне әйткәнемчә телевидение фондында сакланган җыр көтәм. Һәр көнегезне матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булып калыгыз. Килде бала
düşte berke. Bana